Россияда татарлар көпәйеп яши торган төбәкләрнең һәр берсендә дә үзенә хас булган традицияләре, үзенчәлекле гореф-гадәтләре булган берничә мәчетле зур татар авыллар бар. Мордовияның Белозериясе, Чувашстанның Шыгырданы, Пенза өлкәсенең Әләзән авылы, Ульяновск өлкәсендә ул зур Ширекле авылы. Без бүген нәкъ менә шушы авылда. Әлеге авыл бу якларда әлегелектән белемле һәм бик диндар булу белән аерылып торган. Заманда биредә берничә мәчет һәм мәдрәсә булган. Хәер, монда бүген дә 4 мәчет эшләп тора. Ләкин ни кызганыч, Ширекледә гомер-гомергә яшьләр һәм балалар күп булса да, авылда клуб та, балалар бакчасы бер кайчан да булмаган. Безнең видеоархивта узган гасырның 20нче еллар азагында салынган һәм 90 елдан артык авыл халкына хезмәт иткән әлеге мәктәпнең кайбер кадрлары сакланып калган. Бүген аның урынында башка бина инде. 2013 елда авылда яңа мәктәп бинасы сафка баса. Мәктәптә 327 бала укый. 5 елдан соң 381 бала була. Һәр ел 50-50дән артык бала туа. Әле күптән түгел генә ачылган бу мәктәптә Татарстан мәгариф һәм фән министры Илсур Хадиуллин да булды. Ул анда укыту эшчәнлегеннән бигрәк татар теле укытуны оештыру белән кызыксынды. Дәреслекләр бар, укырга телиләр, иң мөһиме, үзегезнең теләгегез бар. Менә бер нәрсәдә кымашау итми. Казан кунакларының чираттагы тукталышы мәктәп янәшәсендәге 120 сабыйга исәпләнгән балалар бакчасы. Аның исемен дә нәкъ үзенә туры китереп, Бәхет бакчасы дип куйганнар. Бу чыннан да шулай. Бер кайчан да балалар бакчасы булмаган Ширекледә аның ачылуын авыл халкы зур бәхет итеп кабул иткән. Безгә насип булмады инде. Шундый балалар бакчасы күрергә инде. Аллаһ Тәала насип итсен балаларыбызга, киләчәк онукларыбызга инде. Шул балалар бакчасын саулыкта, шатлыкта самый главный биләргә насип итсен безгә инде. Барчабызга да инде. Көттек, бик тә көттек. Аллаһка шөкер. Өченче безгә насип булды. Садигыбыз. Әлхәмдүлилләх шөкер, бик зур рәхмәт барсына әйткәм кили. Булышучыларга, губернаторыбызга. Авылның мөхтәрәм кешесе, 56 ел балалар укыткан мәгариф ветераны Гөлҗиһан апа Гафарова әле дә күңел шанмый. Төш кенә булмасын иде инде ди. Әниләр йөртәләр садикка, Пензенский областька, Кузнецкийга, Николаевкага йөртәләр. Таткна Надей, это Пензенской области. И вот, хәзер шундый шатлык, шундый зур бигин шатлык. Минеке 2 бала үсте. Без инде Кузнецкага йөрттек. 35 километр иде. Бик авыр иде инде алар белән. Зур Ширекле саф татар авылы. Шуңа күрә биредә уку, укыту һәм тәрбия эшләре дә татар телендә алып барылачак. Безнеке була программа, специальная программа, татарча чишмә на татарском языке. Безнеке җитә бик тә күп китапларыбыз, и безгә бүләк итеп китерделәр Казаннан китаплар. Пәтер балаларга да, зур балаларга да, нибарысына җитәрлек. Тәрбия һәм инде белем бирү татар телендә. Бу безнең киләчәктә иң мөһим бурычларыбызның берсе. Әйтик, 29 августта татар халкы кабул иткән татарлар гамәл стратегиясының бу бер максатының төп максатларының берсе дип әйтергә була. Авылдагы тагын 35 кешене эшле иткән, заманча җиһазландырылган спорт, хореография, компьютер заллары, йөзү бассейны булган мондый бакча бүген әле бик күпләрнең хыялыгына булып кала. Детский сад не дешевый, действительно, чуть более 170 миллионов рублей, но в саду созданы все условия, необходимые для развития и спортивных достижений ребенка, и интеллектуальные, знакомство с окружающим миром. Мы вообще планируем с коллегами здесь развивать цифровую составляющую. Бәхет бакчасын ачу тантанасында чыгыш ясап губернатор Сергей Морозов бу авылны башкаларга үрнәк итеп куйды. Тырыш халыкка булышырга да сөенечле ди. Именно здесь будет располагаться вот этот главный центр детского цифрового образования. Я только что сейчас попросил коллег из правительства и министерства уже, несмотря на то, что бюджет принят, изыскать дополнительные средства и приобрести сюда самый современный компьютер, самую современную робототехнику, самые современные программы. Бакчаны ачу тантанасы 2 төбәк мәгариф министрларының үзара хезмәттәшлек турындагы яңа килешүгә кул кую белән дә тарихта калачак. Килешүнең төп нигезендә Ульяновск өлкәсе татар теле укыту өчен шартлар тудыруны гарантияле дигән маддә булуы аеруча өмет уята. Димәк, узган еллардагы сыман киләчәктә дә ана теле укытуда проблемалар булмаячак. Ульяновскидан Рамис Сафин, татарлар.